Фәһимә әби Яулаштау авылында иң мөхтәрәм кеше. Аның гомере хезмәттә үтә. Ул озак еллар Калинин исемендәге колхозда төрле эшләрдә эшләп лаеклы ялга чыккан. Аллага шөкер. Тормышым ирбидә торганнан яктап, бу якта калдым. 20-25 ел булды үлгәнне. Шушы балалар карамагына калдым. Балаларым әйбәт булды, Аллага шөкер. Малайым әйбәт, кинем әйбәт, шуңа күрә озын яшәдем. Бик әйбәт булдылар, тырыштылар. Яман сүздә тормадык. Менә безнең авылдан сорасагызда бөтен авыл әйтер, семьябызның тормышын Аллага шөкер тордык. Авыртсам киленем бар, дарунап кайтып та казап тора. Малайым акыллы, Аллага шөкер. Әллә малайым акыллы, әллә киленем акыллы, әллә икесе дә акыллы. Миңа икесе дә бер. Шулай итеп яшәдек. Рәхәт яшәдек, Аллага шөкер. Рәхәт яшәдек. Әйбәт яшәдек. Сүз тын белә тормагач, әйбәт була. Бер-беребезгә киңәш итеп, шулай итеп тордык. Күршеләрем белән дә бик әйбәт, күршеләрем бер вакытта азапланмас, миннән бер авыз сүзем дә чыкмады. Кешегә биләргә йөри белмәдем, кешегә нитеп нитмәдем. Капкасына чыгып утырсам утырдым, киленем җаныма килеп утырдылар. Әйбәт яшәдем күршеләрем белән дә, үлгән карчыклар белән бөтенесе белән әйбәт яшәдем. Бер вакытта бер яманламас мине. Юбиляр тыл һәм хезмәт ветераны, ана даны ордены кавалеры. 9 бала үстергән, бүген 6-сы исән сау. Барысы да үз тормышлары белән яшәй. Ак әбинең олы йөрәгендә 31 ынык һәм 23 ыныкчыкка да урын бар. Бу йортка килен булып төшкәнемә май аенда 39 ел булды. Менә без 39 ел буе бергә килешеп, дус тату булып яшибез. Иптәшемнең 5 кыз туганы бар, алар белән бер туганнар шикелле. Һәм әни белән инде мин үземнең икенче әни шикелле бер-беребезне аңлап бер сүздән бергә менә шулай матур итеп гомер итәбез. Аны шын күңелемнән мин менә бүгенге юбилейе, туган көне белән котлыйм. Саулык, сәламәтлектә менә шулай алга таба тагын озын-озак барыбыз бергә яшәргә ясый дип теләп калам. Фәһимә әби котларга килгән Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Илнур Куддусов, Яулаштау авылы җирлеге башлыгы Ринат Нуриев һәм башка кунаклар белән бик теләп аралашты.